Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламнарын без иске Яндука авылында туып үскән хөрмәтле якташыбыз Рафикова Гөлсем Шаһимәрдән кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең юбилейлы туган көнен каршылый. Шушы матур гомер тантанасы белән ихластан беренчеләрдән булып аны кызы Зөлфия, кияве Рәис, оныклары Дина һәм Эльнара, кызы Гөлфия, кияве Шамил, оныклары Азат һәм Айдар, улы Рамил, килене Регина, оныгы Ясминочка кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең пак күңелле фәрештәбез иске Яндука авылында дөньяга аваз сала. Башлап мәктәпне уңышлы килеш тәмамлый. Аннары Ульяновск шәһәрендә белемен алуны дәвам итә. Кулына дипломын алган яшь белгеч янәдән туган ягына әйләнеп кайта һәм хезмәт юлын авыл почта бүлегендә башлап җибәреп, шунда 40 ел мөдир булып, намуслы хезмәт итеп, лаеклы ялга да чыга. Үз тормышында ул әткәебезне очратып, бер-бер артлы бу дөньяга безне 3 балаларын туа. 2 кызы һәм улы бүгенгесе көндә аңа иң олы терәкләре булып торабыз. Ә инде оныклары аның гомерен бизәүче татлы алмалары. Без барыбыз да анардан еракта яшәсәк тә еш кына, мөмкинлекләр чыккан саен яннарына кайтып, янәдән бала чакка кайткандай булабыз. Ул безне сый тулы табыны, киң күңеле, олы йөрәге, ягымлы карашы һәм җылы, назлы сүзләре белән каршылый. Чакрымнарны санамыйча килеп җиттек кунакка. Синнән әни китеп булмый, аерылып озакка. Йөрәгеңнән җылы бөркә, күңелеңнән наз ага. Безне узаткан чагыңда күзләреңнән яшь ага. Бүген газизыбыз күзләреңнән бары шатлыктан гына яшьләр аксын. Күрәсеңме, барыбыз да җыелыштык. Синең бәйрәмең ул безнең бәйрәм. Бу матур юбилейң көнендә сиңа ихластан бары саулык телибез. Бәхетле булып, безне шулай шатландырып, озын-озак яшә. Яулыгын салып иңенә юлга чыккан әнкәем. Беләбез, балалар килүен көтәдер күңелкәең. Шуңа озак уйламыйча кияү рольга утырды. Сиңа диеп күчтәнәчләр сумкасына тутырды. Иң олы күчтәнәчебез безнең ихлас теләкләр. Күп булыр юбилейңа әнкәйгә ди бүләкләр. Бездән бүләк хөрмәт итү. Бел, сине нык сөябез. Әзрак башың авыртса да янып, пешеп көябез. Кытлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Ал бездән ихлас күңелдән җылы теләк бәйләмен. Кадерле Гөлсем Шаһимәрдәновна, бала оныкларыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Uzan күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын
син кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә. Җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген. Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз, теләкләрнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән. Әнием сине зурлыйбыз. Гөлсем Шаһимәрдәновна Рафикованы ихластан юбилейлы туган көне белән котлап, апасы Равилә Шаһимәрдәновна, кызлары Лилия, Римма гаиләләре белән, сеңлесе Асия Шаһимәрдәновна, тормыш иптәше Ришат Зарифович, кызлары Юлия, уллары Рөстәм гаиләләре белән, энеләре Ринат, Илдус, Дамир гаиләләре белән, Мариса Шәйхиевна, кызлары Люция, Әлфия гаиләләре белән, кодашалары Зөлхия, Шамил балалары белән, кодагылары Иске Мастяктан Аминовлар, Кирюшкиннан Юсуповлар гаиләләре җиткерәләр. Гомерләрнең үтеп китүе шатлыкта, шул ук вакытта кызганышта. Гөлсемебез барыбыз арасыннан да тырышлыгы белән аерылып тора. Өстәвенә ул бик сабыр, бик тыйнак. Безгә күрсәткән ярдәме аның санап бетергесез. Ике дөнья бәхет сәгадәтенә ирешергә насыйп итсен аңа. Якыныбыз безнең, юбилеең котлы булсын. Ничә яшь кенә тулса да кеше барыбер хыяллар белән яши, бар хыялларың да тормышка ашсын. Ниләр телик дип ватмыйк баш, гыйбадәтле гомер телик. Юбилейда сиңа җаным бәйләм итеп чәчәк бирик. Кибер дисәң, кайгыртма әле, чәчәкләр шиңәр өчен, ә син тугансың дөньяга бәхетле булыр өчен. Хылкың сабыр, әткәйнеке, аңа күбрәк ошаган. Кызганыч, туган йортыбыз инде күптән бушаган. Шуңа биргән һәр бер көнне кабул ит, бүләк итеп. Һәр иртәне каршыла син күңел шатланып көтеп. Бәхет теләр өчен гомер уза. Ни нәсебен инде татыдың. Хәзер вакыт җитте ял итәргә. Менә бүген матур утырдың. Шатлык белән тулы күңелләрең, якын кешеләр бүген янәшә. Киләчәктә шулай матур гына бәрәкәттә якыныбыз яшә. Гөлсемебез безнең барыбызга гөл ашыга ярдәм итәргә. Язсын Раббым 90-нарын узып 100 яшеңә барып җитергә. Баш очыңда бүген кышлар сайрый, язлар килде диеп җирләргә. Насыйп итсен тырышып җыйган тормыш малларыңны сиңа биләргә. Кадерле Гөлсем Шаһимәрдәновна, якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә без дә кушылабыз һәм алдагы җыр гомер бәйрәмегезне аеруча бизәр дип өметләнеп калабыз. Шалтыратып, хәбәр биреп, торабыз гел сөйләшеп. Ә күрешсәк, сүзләр бөтенли, туя алмыйбыз серләшеп. Үч туган, без өч таган, туган булып тату яшәү, ата-бабадан калган. Үч туган, без өч таган, бердән булып бергә булсак, җилдә үтмәс арадан. Җырлап көлеп, гомер юлын узабыз. Кирәк чакта киңәш биреп, ярдәм кулын
сузабыз, үш туған, біз үш тағам. Туған болып тату яшәү, ата-бабадан қалған. Үш туған, біз үш тағам. Бірден болып бірге боласақ, желде өтмәс арадан. Қаршыбызыға қайғы келесе, үші бірге басабыз. Бірге бірден болып, бәхетке юл қашабыз. Үш туған, біз үш тағам. Туған болып тату яшәү, ата-бабадан қалған. Үш туған, біз үш тағам. Бірден болып бірге боласақ, желде өтмәс арадан. Апам, сен миңа терек, сіңілім, сен миңа керек. Біз үш туған, бірге боласақ, бізге тағын не керек? Үш туған, біз үш тағам. Туған болып тату яшәү, ата-бабадан қалған. Үш туған, біз үш тағам. Бірден болып бірге боласақ, желде өтмәс